Қазірінде зор өскен шул қияллары мен тұрмышқа ашты. Мен милиционер да болдым, yazıcı да болдым, журналист да болдым. Равиль Калимулович, ишеткәнем бар, 12 яшьтә сезнең беренче мәкаләне гәҗиттә бастырдылар. Бу дөресме? Менә мин әйтеп киткәнем бит, yazıcı да буласым килгән дип. Шуңа мин 6 класста хикәяләр яза башладым, публикациялар яза башладым. Шуңа алар безнең Әлмәт районы газетасында да, Татарстан газетасында да басылып чыктылар. Хәзер бит Татарстанда бар яраткан сүз алга дигән сүз диме? Шуңа только алга бара кирәк. Сәмсез хөрмәтле Равиль Калимулович. Мин сездән калималарга интервью. Мин башларга аламмы? Да, башларга була. Сез балачакта кем булырга хыялландыгыз? Бала чакта хыяллар берничә төрле. Берсендә врач булырга, икенчесендә летчик булырга, өченчесендә милиционер булырга. Шуңа хыяллар күп булгач инде, аннан соң үзем хикәяләр яза башлагач, 7 класста язучы буласым килде. Аннан соң журналист буласым килде. Хәзер инде зур үскәч, шул хыяллары минем тормышка ашты. Мин милиционер да булдым, язучы да булдым, журналист да булдым. Шуңа бөтен минем кичкенә вакытта хыялларым тормышка аштылар. Ул чакта сезгә кемнәр һәм нинди киңәшләр бирде? Авылда, мәктәптә укыганда киңәш бирүчеләр алар иң беренче инде әтияни һәм укытучылар мәктәптә. Әлбәттә, үзеңнән олырак, зур яшьтәгәрәк кешеләр. Минем абыйларым бар иде, минем 4 абыем иде, и 2 апам бер туганнар. Шуңа минем абыйлар укыгач, берсе хәрби, ал йылдызлар белән кайтканда мин һәрвакытта шул погоннар киясем килде инде. Шуңа менә беренче ул әйтте, бәлки воен училище кересең, эшчеллеккә дип. Икенче абый инде, икенче төрлек. Шуңа инде Ишенче абый ул университетка укырга кергәч, минем Нигитов университетка керәсе килде, Казан университетына. Мин аңа карап, аның артыннан университетка кирдем. Хыялыгызны тормышка ашыру өчен башта нинди адымнар булды? Беренчедән тырышып итеп укырга кирәк. Чөнки укымасаң, хыялларны тормышка аштырып булмый. Чөнки уку йортларына кергәндә дә экзаменнар бирелешендә баштан күп кенә фәннәрне белергә кирәк, и матур итеп экзаменнар бирергә. Шул экзаменнардан соң инде син үзеңнең профессия сайлаганнан соң шул уку йортына керәсең. Шуңа беренче тырышлык уку, икенчедән тәртиплелек, чөнки тәртибең булмаса, сине бер кайда алмыйлар, тәртипсез малайлар бүтән җиргә китәләр. Өченчедән инде яшьтәгеләрнең киңәшен тыңлау, чөнки әтияни, укытучыларның, туганнарның һәм зур шәхесләрнең киңәшләрен тыңлау, алар һәрвакытта дөрес киңәш бирәләр. 4-нчедән инде физиканттан бик ныклы булырга кирәк, чөнки тормышта исәнлең булмаса, син шулай бик күп хыялларың тормышка ашмаячак, летчик та булып булмый, милиционер да булып булмый. Шуңа физик яктан нык булырга кирәк. 5-нчедән инде теге упорство, настырность дигән әйбер бар. Менә син үзеңнең күрәсең икән, цель куясың икән, шуңа баруга нинди генә авырлыклар булса да, шул цельгә барыр өчен тырышып барырга кирәк. Артка чигенмичә. Хәзер бит Татарстанда бар яраткан сүз алга дигән сүз диме? Шуңа только алга барырга кирәк. Равиль Калимулович, ишеткәнем бар, 12 яшьтә сезнең беренче мәкаләне гәҗиттә бастырдылар. Бу дөресме? Менә мин әйтеп киткәнем бит, язучы да буласым килгән дип. Шуңа мин 6 класста хикәяләр яза башладым, публикациялар яза башладым. Шуңа алар безнең Әлмәт районы газетасында да, Татарстан газетасында да басылып чыктылар. Шуңа иң беренче гонорарларымны 50 тиеннән алып, 15 сумга калды гонорарлар шул газетлардан, журналлардан ала башладым 6 класстан бирле. Ул миңа теге байыр өчен түгел, бәлки менә шул мәктәптә укыганда кирәк әйберләр өчен тотылды. Аннан соң абыйларга да бирәем, әниләргә дә бирәем. Шул акчаны әкрен генә шулай акчаның кадерен белергә өйрәндем шул вакытта. Рәхмәт сезгә, Равиль Калимулович, интервью өчен бик кирәкле сүзләрне сез әйттегез. Сау булыгыз. Уңышлар сезгә, яшьләргә, бөтен туганнарга.